Дигән институт ул татарларда гына булган, башка халыкларда юк. Инде алар революция кадәр дә, алар бик зур эш алып барганнар. Без инде Мөхлисә абыстай турында да әйтәбез, ул үзенең авылында хатын-кызлар өчен мәдрәсә ачып, аларны укыткан. Аннан соң инде татар гимназияләре ачылган. Бүген дә менә абыстайларның җәмгыятьтә тоткан урыны кимү генә түгел, артты дип әйтергә мөмкин. Чөнки гаиләләрне саклап калу өчен, балаларга тәрбия бирү өчен менә абыстайларның роле бик зур. Аллага шөкер, хәзер менә безнең Татарстан Диния нәзарәтендә 1500 мәчет бар. Шуның 700-ннән артыгында мәчетләр каршында курслар эшләп килә. Анда 20 меңләп кеше йөри һәм анда 2 меңнән артык укытучы бар. Шулар ул укытучыларның 90 проценты хатын-кызлар. Шуңа күрә бүгенге көндә менә абыстайларның, хатын-кызларның мәгариф системасында да яшьләргә, өлкәннәргә тәрбия бирүдә роле бик зур. Иншалла, алга таба да хатын-кызлар менә шушы динебезне саклап калуда, балаларны тәрбияләүдә үз рольләрен уйнарлар дип уйлыйм. Менә безнең инде теге әзрәк өметләнерлек тенденцияләр бар дип әйтәм мин. Мәсәлән, менә мин инде бик күптәннән ректор булып эшлим. Мин килгәндә әле балалар киләләр иде. Алар ник килдең дисәк, башка укырга, җиргә укырга алмадылар. Армиядән качып дип, күбесе. Шуңа күрә беренче курстан соң балаларның 50 проценты китәләр иде. Алар я укый алмый, я начар укый, я без үзебез җибәрәбез. Менә хәзер әкренләп-әкренләп теге мотивация үзгәрә дип әйтергә мөмкин. Ни өчен? Чөнки бүгенге көндә инде гаиләдә, ул вакытта гаиләдә бала инде ул үзе дингә керергә омтыла, әле намаз укучы әби дә юк, әти әби дә намаз укымый. Бүген инде намазлы әби-бабай, намазлы ата-ана, намазлы балалы гаиләләр күп. Һәм шуңа күрә дә инде менә безнең шәкертләр арасында да менә теге үзе теләп дини белем алырга килүчеләр бар. Һәм шуңа күрә дә менә бу бик теге уңай тенденция дип әйтер идем мин. Алга таба барса, һичшиксез, менә ул инде җәмгыятьтә ислам динен саклап калу өчен зур роль уйнар. Менә мин әйткән.